Минем дөресен әйткәндә хәзерге көндә география буенча белемнәрем күбрәк. Ни өчен? Бу барысы да сәяхәтләр белән бәйле. Сәяхәт иткән саен хәзерге көндә минем география буенча белемнәрем, алар барысы да шушы сәяхәтләр белән бәйле дип мин ышанып әйтә алам. Һәм әгәр дә мин мәсәлән мәктәп вакытында карта янында шушы илне күрсәтегез дигәндә бик шундый эзләнеп күз алдыгызга китерәсез инде, ясый торган булсам, хәзер мин сезгә картага карамыйча да әйтә алам, күршеләрен якынча инде, чөнки без күптән түгел генә менә бер очрашуга барган идек Камчатка турында да сораганнар иде, Камчатка турында нәрсә беләсез дип. Һәм минем күз алдымда инде Камчатканың кайда икәнен, аның нинди табигатькә, нинди климатка ия булулары барысы да күз алдымда тора. Сәяхәтләргә күчик, Мин бүген әйткәнемчә күбрәк икенче пункт буенча сөйләячәкмен, чөнки аның буенча тәҗрибәм минем күбрәк. Сез бераз. Yes. Швеция тагын иде уйнады. Ну, Швециянең климатына охшаш, Монда нәрсәләр юк. Тигезлек, таулар юк, бу фотода гына юк. Үсемлекләр бик кичкенә, бу Исландия. Бу Исландия. Тагын Менә, мәсәлән, география безгә сәяхәтләр ничек безгә географияны өйрәнергә ярдәм итә, мәсәлән, Менә бу, мин моның турында хәзер укып әйтәм, ярыймы? Бу урын Америка һәм Европа тектоник плитәләре тоташкан урын. Ну, кемнәр геологлар, географлар нәрсә турында сөйләгәнемне аңлыйлардыр, Менә бу ике плитәнең арасы ел сайын бер-берсеннән 2 сантиметрга ерагая. Әгәр дә без әйтсәк, менә ишеткәнегез бардыр, Ну, минем күз аллавымча. Бөтен корылык бер төсле булганда, аннан соң алар аерылганнар дип, шулай дөньяның төрле җиде кыйгасы барлыкка килгән дип, Аларны тоташтырсаң, мозаика кебек алар тоташтыралар. Димәк, монда шушы сүзнең инде чын-чынлап күрергә була. Шушы урында. Бу да Исландиядә. Без үзебезнең сәяхәтләребез турында күбегез беләдер инде Инстаграмда сәяхәт мимында яңа аудиторияны көткән идем, конечно, язылыгыз безгә дип әйтмәкче, бу реклама иде бу урында. Кемнәр язылмаган, язылыгыз, кирип без үзебезнең сәяхәтләребез турында монда сөйлибез һәм яңа сәяхәтләргә бергә җыенабыз. Чынлап та без яңа теләк белдерүчеләр белән бергәләп каядыр барырга телибез. Ни өчен безнең белән кызык сәяхәт итәргә? Беренчедән, без моны ничек эшсез эшләргә икәнен беләбез. Күп акча түкмичә. Икенчедән, безнең белән тәҗрибәле белгеч, ул аның турында сөйләячәк, кая барасы икән күрсәтәчәк, чөнки сез әле бер илгә килдегез дә, мәсәлән, Төркиягә, безнең популяр ял итәргә, Египетка, алар баралар да диңгездә яталар да кайтып китәләр, Кемне күрдең? Русларны күрдем. Кемне күрдең? Немецларны күрдем. Булды. Төрекчә белергә кирәкми, алар бит русча сөйләшәләр, мин Төркиядә булдым дип әйтәләр аннан соң. Димәк, әле кая барырга кирәк икән дә белергә кирәк, географияны шуның өчен белергә кирәк. Бу сәяхәт турында кичкенә генә реклама. Дәвам итик. Менә шушы урынны беләсезме? Бу бик популяр урын, соңгы елларда аны шундый кемдер яраталар. Бу Каппадокия. Каппадокия ул Төркиянең уртасында, үзәгендә урнашкан шундый бик кызык шәһәр дип әйтим, борынгы шәһәр. Анда бөтенләй башка, безнең эргә кадәр бөтенләй башка халыклар яшәгән, алар кыяларда, скала искә төште. Кыяларда үзләренә йортлар төзегәннәр, чыгып. Гомумән, менә кыялы, мәгарәле шәһәрләр, алар дөнья күләм бик күп. Һәм менә күз алдыгызга китерегез, шушындый кыяларда кешеләр 20нче гасырга хәтле яшәгәннәр, шундый урыннар бар инде, Аларнан соң инде теге цивилизация кергәч, әйткәннәр идегез, китегез һәм шушы урыннарны музей ясаганнар инде. Бик кызык. Менә Каппадокиядә хәтта шушындый шәһәрләр бар, алар 7 кат аста. Кемнәр булганы бар, күрәдер, Ни өчен алар шулай үзләренең өйләрен, йортларын корганнар? Дошманнардан инде, дошман һөҗүмнәреннән сакланыр өчен. Алар шушында җир астына хайваннарын да керткәннәр кирәк вакытта, шушында ук яшәгәннәр. Димәк, җир астында бер зур шәһәр. Гомумән, Каппадокия турында шиксез сөйләргә була, чөнки анда бик төрле хәлләр турында сөйлиләр, инде куркыныч хәлләр дә була. Борынгы халыклар кайта төннәрен дип тә менә минем бер дустым сөйләгән иде. Мин чөнки менә шушы элеккеге йортлардан хәзер ясыйлар отельләр, гостиницалар инде, минем бер дус кызым кунган, һәм минем күз алдыма ди, шәүлә килеп басты, шундый борынгы бер кеше ди. Карап тора миңа дип. Ну, ансы башка кемгә кирәк? Аерым бер караңгыда бүлмәгә җыелып сөйләшербез. Дәвам итик. Менә тагын бер кыялы шәһәрләрдән берсе, бу кем белә? Бу
Петра деген шәһәр. Кемдер бәлки Индиана Джонс Ноев ковчегны караганы бар. Бу Иорданиядә Петра деген шәһәр. Менә шулай ук кызык. Мин 2012 елда без монда булган. 2012 елның майында ишеткән идем, бер лекция тыңлаган идем инде. Һәм анда әйткәннәр, вот вы слышали что-нибудь про Иорданию? И сөйләп киттеләр шулай Петра дип. Һәм 2 айда үтмәде, 1 ай гына үтте бугай, без менә Иорданиядә туры килде барырга. Жиңел, ну, шундый очсыз гына турлар чыга да, без китәбез. Турлар түгел инде, самолетлар, билет бәяләре. Шулай ук кызык, зур бер шәһәр. Барысы да кешеләр кулы белән ясалган, меңнәрчә еллар элек төзелгән. Шушындый камил биналар. Димәк, моны төземәгәннәр, аңлыйсыз инде, кыяларда уеп ясаганнар. Дәвам итик. Бу кайда һәм нәрсә дип уйлыйсыз моны? Бу вулкан, вулкан кайда? Бу Индонезияның бик вулканы. Ул эшли торган вулкан. Һәм аның шул менә кратерына менергә була инде, әйме? Монда күл. Һәм монда кайчакта шундый төтеннәр чыгып тора инде. Әйме, моның биеклеге ялгышмасам 3200-600 иде бугай. Бу минем иң биек менгән нокталарым. Менә географияны һәм сәяхәтне белү нәрсәгә тагын ярдәм итә, каядыр биеклеккә менергә, үзеңне физик халәтеңдә яхшы итеп тотырга. Ну, менә шушы вулканга менү ул минем иң истә калганнардан, чөнки бик авыр иде. Бик авыр иде. Моның маршрутын гадәттә кешеләр, гади туристлар ала, мәсәлән, 3 көнгә, 2 көнгә, безнең вакыт әз иде, безгә Искәндәр абый режим куйды, 1 көндә менеп төшәбез. 1 көндә менеп төшәбез, бөтен анда яшәүче халык әйтә, юк, it's unreal, юк, бу реаль түгел, менә алмаячак, салай түгел. Юк, булмый, без ышанмыйлар. Без әйтәбез, без менә менеп төштек. Алар әйтәләр, юк, сез менеп җитмәгәнсездер анда ди. Әле менә монда хәтле менеп Искәндәр абыйгыз, ул әле монда су буена төшеп тагын менеп кайтты инде. Ну, мин өстәгенә калдым инде. Шундый шундый 3 көнлек маршрутлар алалар инде. Бик иртәнге 5тән чыккан идек, без 10га кайттык. Тат сәяхәттә моның турында пост бар. Дәвам итик. Бу шул ук теге Рейна шәһәре өскә менгәч яхшы итеп күренә, но монда биеклек 900 метр тирәсе. Ну, шулай ук текә 900 метр уртача авырлыгы инде. Дәвам итик. Аха. Хәзер искә төшерим, бу кайда әле? Бу нәрсәгә ошаган менә? Марска ошаганмы? Марс. Аха, искә төште Марс дигәч. Менә бу Монголиядә. Монголиядә без йөргәндә, анда бөтен табигать, менә хәтта шундый уй туйды, ни өчен Марска китергә кирәк? Монголия калган бит әле, чөнки монда әле кешеләр килмәгән кебек. Монда юллар юк. Күз алдыгызга китерәсез, менә бу федеральный трасса. Һәм анда 30-40 тизлек белән барасың. Барасың, кешеләр шундый атта уза, анда ниләр кала, юртылар кала инде, әйме. Ну, бик кызык табигатьле ил Монголия, кемнәр шундый кыргый табигатьне, шундый теге табигый табигатьне, шундый чи яңа яралган дөньяны күрәсе килә икән, ул менә Монголиядә инде. Анда туристлар да бик әз, ләкин кырыслыкка дип әйтим инде, шундый выносливый булырга кирәк, чөнки мин границаны үткәч үк җылап җибәргән идем анда. Дәвам итик. Аха, менә күрәсезме, менә монда шундый ташлар, әйме? Сез ничек уйлыйсыз, нәрсәләр бу? Каберлекләр кебек. Сез беләсез инде. Бу термитник, каберлекләргә ошаган. Ләкин бу термитлар, сез беләсез нәрсә ул термитлар? Ул шундый бөчәкләр, алар кырмыскаларга ошаганнар, ләкин алар ирерәк. Һәм алар үзләре 5 метр биеклеккә кадәр булырлык шундый йорт төзиләр, һәм аны балта белән дә чабып булмый. Аны сүтеп булмый берничектә. Һәм аның тагын биеклеге әле аска да 5 метрга төшә. Укый аласыз, бик кызык. Бу Австралиядә. Аннан соң ул термитларның әле магнитный термитлар, алар махсус көньякка һәм төньякка каратып төзиләр бер төрле итеп. Бер якка караган була менә йортлары. Алар беләләр ничек якларны инде. Менә безнең бит әле кайбер кешеләр дә белмәйме, кайсы як кайда икәнен. Дәвам итик. Бу нәрсә дип уйлыйсыз? Бу нинди утрау? Необитаемый, кеше яшәми торган утрау. Кеше яшәми торган утрауда да без булдык. Бу менә шул Индонезиядә, анда кеше чынлап та яшәми, анда су киргә йөриләр. Чөнки менә шушы утраудан ерак түгел генә коралл рифлары бар, һәм шул коралл рифларына карарга, су астына карарга бик матур, анда төрле балыклар, аерым бер дөнья инде. Киясез дә snorkeling дип аталган, димме? Дәвам итик.
Аха, мынамда язылган Olympus National Park. Бу Грециядагы Олимп тауы. Олимп тауына без менгән идек, хәзер биеклеген хәтерләмим, но 2600 тирәсе иде. Бугай шулай ук дәвам итик әле. Үзеңне бик шундый җиңүче итеп хис итәсең, ни өчен? Чөнки менә син менәсең, монда 2 көн менәләр. Без мендек. Ну, без иң текәләр түгел, әлбәттә бездән дә тизрәк менүчеләр бар. Просто менә гади турист, без альпинистлар түгел бит. Алар менәләр гадәттә анда киләләр, уртада ял итәләр, ашыйлар, су эчәләр. Менә шушы Олимп тауы ул иң биек таулардан түгел, ләкин аның кыенлыгы нәрсәдә? Соңгы километр менә тикә, менә бик шундый ничә градус торул белмим. Анда инде синең гомер эшләмәгән башка төрле теге группа мышц эшли башлый инде, әйме? И шунда инде өскә менгәч син шундый тикә инде йолдыз. Үзеңне чынлап чемпион хис итәсең. Һәм анда өстә язып калдырырга була, шул монда менде. Биеклек һәм без анда әлбәттә татарча шундый журналда язып калдырдык, Искәндәр Эльзамында булды. Дәвам итик. Бу менә шушы таудан кире төшү. Анда без очраттык әле тау кәҗәләрен, алар бик тиз шулай йөриләр. Җайлашканнар инде, әйме? Дәвам итик. Аха, менә бу нәрсә дип уйлыйсыз? Менә бу кат-кат. Күрәсезме монда кат сыр-сыр? Плантация нәрсә үстерәләр? Рисовые плантации, рисовые поля. Рисны беләсездер, ул су эчендә үсә. Һәм кайсы илләр моны үстерә? Кытай, Азия инде, әйме? Бу Индонезиядә. Бу Индонезиянең Бали утравы. Бали. Ишеткәнегез бардыр, әйме? Все были на Бали. Дәвам итик. Аха, бу нәрсә дип уйлыйсыз инде монда? Күп әйберләр уйларга була. Бу Байкал. Байкалны беләсез бит, озеро Байкал инде, әйме? Байкал күлен инде безгә география дәресләрендә бик күп мактыйлар, сөйлиләр. Иң текә, иң матур. Чынлыкта Байкал чынлап та матур. Ул иң тирән күл һәм анда төше пресный, әйме? Төше суның запасы дөньядагы иң күп булган урын. Ул үзе диңгезгә шаган инде булай, шунхатлы зурлыгы, әйме? Ләкин ул төше сулы күл. Аннан да зуррак ул Каспий күле, аны диңгез дип әйтәләр, ләкин Каспий ул тозлы. Байкал ул, димәк, дөньяда төше сулар бетсә запасы, менә Байкалга бөтен дөньядагы кешеләргә җитә дип әйтәләр инде, Байкалдагы суны. Минем белгән кадәр шушы, мен теге фәнни эш эшләмәдем моның белән. Дәвам итик. Бу Исландиядагы шундый шарлавыклар, анда бик күп төрле шарлавыклар бар. Дәвам итик. Аха, менә бу минем өчен шулай ук бик кызыклы бер урын. Бу минем кичкенә чактагы хыялым иде. Нәрсә дип уйлыйсыз бу? Ну, белмим, бу юк. Бу мин бик ярата идем Астрид Лингридның китапларын укырга, һәм мин Швециядә булырга хыяллана идем. Һәм 2015 елда без барып кайттык Швециягә. Швециянең бу нинди бинасы дип уйлыйсыз? Бәлки беләсездер, Швеция нәрсә белән бәйле? Менә Швециядә нинди вакыйгалар була елда, ел саен? Нәрсә анда бирәләр? Сыр, шоколад, Швейцария. А Швеция? Швециядә нәрсә бирәләр? Стокгольмда, баш каласында. Ел саен Нобель премиясын беләсез бит, Швециянең баш каласында Стокгольмда тапшыралар, мэрия ратушасында. Бу шушы урын. Монда менә шушы нидә шундый аш оештыралар инде, зур аш, Нобель премиясы хөрмәтенә алганнар өчен. Дәвам итик. Ләкин бер генә Нобель премиясын бирәләр Осло шәһәрендә, Норвегиянең баш каласында. Бу шушында. Нинди премияны Ослода бирәләр? За мир. Пис. Премия за мир бирәләр Ослода. Мен уйладым да, анда бит инде менә Нобельне кемнәр өчен бирәләр? Химия, физика, математиклар, литература, әдәбият инде тагы кемнәргә бирәләр? Экономика буенча, әйме? Ну, мин буларның берсе белән дә туры килмим инде. Шуңа күрә мин хыялланам менә пис алырга. Ни өчен? Мир, тынычлык өчен алырга. Кирип чык. Тынычлык өчен Нобель алырга премиясын. Дәвам итик, бармы анда тагын? Аха, менә минем әйтәсе килгән сүзем шул. Географияны белү, мәсәлән, мәктәптә ни өчен аны өйрәнергә кирәк, яки кызыксынырга кирәк, мәктәптә булмаса да гомумән тормышта. Географияны белгәч, сез үзегезне иркенрәк тотачаксыз бу дөньяда. Шулай бит, мәсәлән, сез күз алдыгызга китерегез, сез чит өйдә һәм үзегезнең өйдә, үзегезне ничек тотасыз? Үзегездә иркен, сез бөтен әйберне, күз йому дәрәҗәсендә беләсез, интегендә бардыгыз, алдыгыз, утында сүндермисез. Кеше инде сез әзрәк үзегезне тотасыз.
әйе, нирәк. Ә менә күз алдыгызга китерегез, безнең менә дөньябыз ул безнең өебез. Һәм без үзебезне иркен тотсын өчен үз дөньябызны, илебезне түгел, җир шарын яхшы итеп белергә тиеш. Нәрсә ярдәм итә? Сәяхәтләр ярдәм итә. Аралашу, бу турыда уку. Сәяхәтләр дигәндә күп кеше әйтә, ну минем акчам юк, сәяхәтне башларга мөмкин кичкенә генә урыннардан. Күрше авылга барып кайттың, күрше шәһәргә барып килдең. Менә шундый бер чарага килдең, әйме? Дөньяны өйрәнәсең. Ниндидер якындагы паркка чыгып кирдең. Чөнки безнең Казанда яшәүчеләрнең күбесе әле мәсәлән Зәңгәр күлдә дә булганнары юк. Ул менә кул сузымы гына арада. Менә бу фото мәсәлән матур, әйме? Кайда дип уйлыйсыз моны? Бу Кама тамагында, әйе. Кама тамагындагы фото бердә аерылмый алдагы фотолардан, әйме, матурлыгы буенча. Димәк, шул рәвешле сез сәяхәтләрегезне башлый аласыз диергә телим. Булды сорау тагын бар микән анда фото карыйк әле? Аха. Именно бу шундый кичкенә генә яңа кешеләр белән танышасыз дигән идея өчен инде бу. Без менә Индонезиягә баргач, бөтен кеше Балига бара, без Балида да булдык, Ламбок дигән иң беренче утрауда булдык. Ламбок, анда туристлар бик еш булмый, һәм без анда бер банановый фермер тапкан идек, банан үстерә инде ул, аның анда әллә ничә төрле бананнары бар. Һәм бу аның шундый алачыгы, хижины инде. Һәм аның гаиләсе шундый. Алар аралашалар, ни шундый кызык инде. Алар да безнең белән кызыксыналар, без дә алар белән кызыксынабыз. Аларның балалары анда Маша и Медведь карыйлар. Индонезия яшәү үзләренең телендә. Минем чыгышым шулайрак. Сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Юкмыни? Ну ярар, бармы сорау? Мин алдан ук әйтмәкче, менә сәяхәтләр турында сөйлисез, үзе кимсең әле сез диерсез, диме? Мин үземне сәяхәтче дип атай алам, чөнки мин 50дән артык илдә булдым. Аннан тыш без Россияны бер илгә кертәбез бит. Чынлыкта без Россияның яртысын чыктык, анда турысынчасы бер Алтай илләрен, әйме? Кавказны да бу аңа плюсовать итсәң, тагын плюс күп чыга инде, әйме? Һәм дәвам итәргә тырышабыз инде. Ой, хыяллар бик күп. Минем менә Алясканы күрәсем килә. Мин гомумән төньяк юк булмадык әлегә. Менә ул да бар планда. Төньяк табигаты миңа күбрәк ошый, шундый салкынча табигат. Шуңа күрә мин монда ишекләрне ачып бирим бөтен җирдә. Кавказга качан тагын? Әйтә алмыйм. Без менә алай ярты ел алдан план кырмыйбыз инде, әйме? Теге ниндидер чыга вакыйга. Ләкин әгәр дә сез мәсәлән безнең сәяхәткә кушылып, сәяхәтнәмәгә кушылып калдырсагыз, безнең шунда барасыбыз килә дип. Без моны әлбәттә уйлаячакбыз. Рәхмәт.